Илмер, сез менә һәр айның инде 8нче көнендә шушындый пикетка, ялгыз пикетка чыгу турында әйткән идегез. Бүген 7-се генә. Ни өчен шулай иртә чыктыгыз? Без һәр айның 8нче көнендә чыгарга уйладык, чөнки Конституциянең нәкъ менә 8нче маддәсен үтәлүен таләп итәбез. Һәм бүген 7-се көнне шәһәр советы җыела, депутатлар җыела, шул сәбәпле инде мин 7-се көнне чыгарга булдым. Менә инде шушында депутатлар үзләренең утырышларына җыелган вакытта синең яңа килделәрме, шушы талабыңны күрделәрме? Үтеп китүчеләр күп булды, карап киттеләр, әмма миннән туктап, теге нәрсәләр сорамадылар, туктамадылар, китмәделәр. Күбесе күрмәмешкә салышып китәргә тырышты. Димәк, инде теләктәшләр табылмады депутатлар арасында. Депутатлар арасында теләктәшләр табылмады, әмма Махатма Гандиның шундый бөек сүзләре бар. Башта алар сиңа игътибар итмиләр, аннары алар синнән көлә башлыйлар, аннары алар сиңа каршы көрәшәләр, ә соңыннан инде алар җиңеләләр. Һәм шундый девиз белән без дә һәр даим, һәр ай сайын чыгабыз. Сез менә күп айлар шушы 8нче маддәнең үтәлүен таләп итеп чыгасыз. Менә нинди дә булса инде хакимиятлар тарафыннан реакция дип әйтик инде булдымы? Конкрет бу урам чарасына килгәндә, бу ялгыз пикетлар бары тик урам чарасы булып кына монда хакимият алдында теге һаман без әле көрәшәбез, без әле эш алып барабыз дигән сүз генә. Әмма безнең көрәш аны белән тукталмый. Без инде интернетта дәүләт советына төрле интернет приемнарларга мөрәҗәгатьләр җибәрәбез. Әле бүген генә бер мөрәҗәгать килде. Мин берничә дәүләт интернет сайтлары буенча мөрәҗәгать бергән идем. Аның буенча миңа җавап килде. Имеш, шулар өстендә, аларның телләре өстендә, татарча булу өстендә эш алып барыла ди. Бу Казанда, Кремльдә була миндә. Бу интернетта була. Интернетта бар. Интернет сәхифәләре, менә дәүләт оешмаларының, кайбер оешмаларның интернет сәхифәләре татарча эшләнмәгән. Шуның буенча мөрәҗәгатьләр бик күп бирелде. Шулай ук мәхкәмәләрнең сайтлары буенча да мөрәҗәгатьләр бирелде. Алар буенча да әкренләп җаваплар килә бара.